Bugün Tatar Şedid'den bütün dünya mağarif aksiyası başlana. Ol 3 gün devam edecek. Bugün biz 5. gimnaziyaga keldik. Hürmetli balalar, kadirli balalar, hürmetli Alena Garifulovna, Елена Алексеевна. Gimnaziya Yıldız Aula, Şadrinsk rayonunda ornaşkan, Kurgan өлкәсендә ornaşkan мәктәп белән килешү төзедек. Һәм менә бүген biz Tatarcha yaz diktant aktsiya кысаларында Yıldız балалары өчен, татар балалары өчен бергәләп менә шул диктантны уздырабыз. Билгеле булганча, Россия Федерация төбәкләре өчен без аерым текст тәкъдим итәбез. Ул да булса Марсел Галиевның Тимә яшәсен әсәреннән үзек. Туган төбәгемдә табигатьнең үзе шикелле гадел карашлы кешеләр белән аралашып үсүне олы бәхет дип саныйм. Төрки телендә рәхәтләнеп сөйләшәм. Тынычлап 5 вакыт намазымны укыйм. Мөселманнар белән аралашам. Матди байлыгым картлык көннәремне тынычлап үткәрергә мөмкинлек бирә. Ул бераз тынтырды. Карашы еракка төбәлгән иде. Таҗетдин аның күз яшендә яшь тамчысы күреп барсына да ирешерсең. Синдә белемгә сәләт тә, тырышлык та, зирәклек тә җитәрлек булыр. Син шушы таулар арасында туган илен сагынып яши. Мин монда үземне 5. gimnaziyanın en aktif kişileri elbette indi o döveniler, ebiler, menə şuşa aksiyadan şiddət qalmaganlar. Ne işin kildiniz, көңілігіз кушканга mı, әле балаларыңыз, сынıqlarыңыз әйткәнгә мә? Узган елда килгән идем инде мин. 2 внучкам укый бирде. Үземне санап карыйсым килә. Исемен язмыйм сине? Юк. Мин монда үземне